Галиәскәр Камал исемендәге Академия театр тарихында «Исәнме улым» спектакле узган 2015 елның соңгы премьерасы булып калды. Сезон дәвамында алар әле тагын көтелә. Ә бу спектакль Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Наилә Гәрәев өчен үтә кадерле булды. Чөнки ул актриса юбилеен билгеләп үткән көннәрдә күрсәтелде. Аңа кадәр берничә көнлек актриса бик шатлыклы мизгелләр кичергән иде. Аңа күп еллык иҗади эшчәнлеге һәм татар театр сәнгать үсешенә керткән зур өлешен искә алып, президентыбыз Рөстәм Миңнеханов тарафыннан зур бүләк Татарстан Республикасы алдындагы хезмәтләр өчен орден тапшырылган иде. Бөтенләй яңа яктан ачтым аны. Ул шундый табигый, шундый мөлаем. Менә капма каршы чәй эчеп утырдык икәүләп, менә күз алдыгызга китерегезсә. Бөтенләй сөйләшеп киттек, уртак сүзләр табылды. Кызыксына, мин дә аның белән кызыксынам шулай итеп. Минем өчен бик зур көтелмәгән, әлбәттә, зур шатлык булды менә. Актрисаны юбилее белән котларга аның иҗатын сөйгән тамашачылары, сәхнәдәшләре, республиканың барлык театрларыннан дуслары җыелды. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт драма театры артисты Нурия Ирсаева хәтта үз сәхнәләрендә узасы премьераны калдырып килгән. Премьералар булды инде күп, 50 ел театрда эшләү дәверендә күп премьералар, күп рольләр уйнанылды. Ләкин Наиләнең юбилее әле бит ул зур вакыйга, шуңа күрә теләп килдем. Без аның белән 25 елдан ашу инде дус булып яшәйбез. Ахирәт булыштык та Наиләнең 50 яшендә. Шуннан бирле без якын кешеләр бер-беребезгә. Сирдәребез дә хыя. Бер-беребезгә кәңәштәр дә бирә алабыз. Һәр вакыт Уфага килһәләр инде каршылык алабыз. Осрашканга бик шат булабыз. Мин бында килһәм, ул шулай. Гомумән без бит инде нык дустар, артистлар белән. Әгәр безнең ошо Камал театры булмаһа, шундай якын артистлар булмаһа, Казан ул тиклем тартмас иде мине мөгаен. Тамашачысы Наилә Гәрәевага 1960 еллар башында беренче мәхәббәт спектаклендә күреп ихластан гашыйк була. Шуннан соң Диләфрүзгә, Зөбәйдәгә, Зибәрҗәткә һәм тагын әллә кемнәргә әйләнгән актрисаны инде күздән ычкындырмыйлар. Ул минем чордагы хатын, Совет Союзында яшәгән хатыным. Шуңа күрә бу дөньяны, бу тормышны ул бик авыр кабул итә. Ил чагыштыра ул мине. Күбрәк инде минем замандагы тамашачылар киләдер дип уйлыйм инде. Олар миңа бигрәк тә якын. Олар мине беләләр. Җәд тормышымны да, шәхси тормышымны да. Әлбәттә инде аларны күрү, алар белән очрашу бу миңа зур бәйрәм. Наилә Гәрәеваның исеме, даны без Мәскәүдән укып кайтканчы ишетелгән иде без Мәскәүдән бетереп кайтучыларга. Исеме ишетелгәч, данлы булуы ишетелгәч, безнең аны бик күрәсебез килә иде. Наилә Гәрәева дигән исемнең зурлыгы үзен күргәч мине әзрәк куркытып куйды. Кичкенә генә бер кыз бала, кичкенә генә гәүдәле. Оралаша башлагач, ул бик ачык күңелле, тиз оралаша торган ачык күңелле булып чыкты. Һәм без сипкенчеләр белән оралашып кына түгел, дуслашып китте. Ул нәрсә белән алдыра? Үзенең гадилеге белән һәм әйтә торган фикеренең ачыклыгы белән. 25 ел Татарстан урамында күршеләр булып яшәдек, бер подъездда. Шул кадәр бер-беребезгә йөрешеп яшәдек. Авыр вакытларында мин керә идем, ул миңа керә иде, менә шулай итеп без бик ярдәм итә яшәдек бергә. Актриса буларак билгеле ул талантлы актриса. Ул һәрбер ролен җиренә җиткереп эшли торган актриса. Һәрбер роленә сокланып утырам. Чөнки ул чыннан да бик табигый, үзенчәлекле актриса. Үзенә генә хас рольләре аның бар. Аны да ул шул кадәр менә җиренә җиткерә. Ул карчыкларны менә бик хәзер инде уйный башлады ул. Гомумән көчле, эчке дөньясы көчле актриса ул.
Юбилей уңайыннан чыккан яңа тамашада Наилә ханым зур урында эшләгән ирнең әнисе булып уйный. Аралар ераклыгы никадәр генә булса да, ана кешене улының ничек яшәве, хәтта ни ашавы да кызыксындыра. Ә баласының нинди шартларда да кеше булып калуы ана өчен иң мөһиме. Таҗик драматургы Барзу Абдразаковның әнисенә атап язылган бу әсәрен Фәрит Бикшәнтәев тә иң газиз кешесенә багышлады. Без өйрәнгәнбез сәхнәдә капма-каршы бер-беренә сөйләргә, диалог алып барырга. Монда без бер-беребезне күрмибез. Шул ул яктан кыен булды. Ананың баласына карата борчулар. Чөнки баласы аның зур түрә, еракта эшли, әнисеннән икенче шәһәрдә яши. Bütün vakitım kötü bulsa. Asin kötünün oğlum нәрсә икәнен аңлыйсың, ha? Көтүдән дә заманрак, ялыктыра торган, картайта торган